Программаның темасы социаль пакет Актаныш районында ташламалы дарулар белән тәэмин итү, эш барышын сайлау мөмкинлеге. Безнең социаль хезмәтләр җыелмасы табиб язып биргән дарулардан тыш санаторий курорт давасын шәһәр янын тимер юл транспортында бушлай йөрүне, шулай ук дәваланырга барганда һәм кайтканда җәмәгать транспорты чыгымнарын каплауны үз иченә ала һәм безнең һәр ташлама алуга хокуклы граждан һәр елны 1 октябрьгә кадәр ташламадан файдаланыргамы, социаль пакетлар җыелмасының суммасын алырга үзе хәл итә. Шунлыктан без бу очрашуны бүгенге көндә куйдык. Брифингны ачып җибәрү өчен Ләйсән Фатына сезгә сүзне бирәбез. Рәхмәт итегез. Хәерле көн. Шуннан да бүгенге көндә актуаль мәсьәлә булып тора, чөнки Ләйсән Фатына әйтеп китте. 1 октябрьгә кадәр инвалид булган, мөмкинлекләре шикләнгән булган һәрбер граждан билгеләнергә тиеш. Ул инде социаль пакеттан файдаланамы, яисә инде баш тартамы. Безнең инде районда 227 инвалид бүгенге көндә исәптә тора. Шуның беренче группада 322-се, икенче группа инвалид 396 һәм өченче группада безнең 1129 мөмкинлекләре шикләнгән гражданнар исәптә тора. Һәм инде безнең 84 бала, шулай ук инде алар арасыннан 6-сы коляскада гына утырып тора торган, безнең инде балаларыбыз да шушы категорияны тәшкил итәләр. Бүгенге көндәге данлар буенча безнең шушы 2227 инвалидның бары тик 1005 генә шушы социаль пакетлардан файдалана. Бу инде күп сан түгел, безнең инде яртысыннан әзе дигән сүз, һәм инде 64% безнең мөмкинлекләре шикләнгән гражданнар шушы социаль пакетлардан баш тарта булып торалар. Аның инде без инде бу тема астына былтырдан менә шушы әйтеп җыелып сөйләшкән идек, инде аңлаткан идек. Үзебезнең шушы төр категория райондашларыбызга инде нинди аларның плюслары, минуслары бар, алар социаль пакеттан файдаланган очракта. Барыбер инде безнең авыр, шундый хронический авырулар белән авырый торган райондашларга бу пакетлардан файдаланса, аларга ул отышлы дип әйтергә кирәк. Шуннан да менә бу 1005 кешене без карасак инде җентекләп, аның арасында шуннан да бер көндә дарусыз яши алмый торган һәм ул дарулар бик кыйммәт булган. Менә шундый безнең инвалидлар инде белеп, шуннан да аларның пенсияләре дә җитмәй, һәм алар берничек тә тарта алмыйлар, һәм нинди дә булса дарулар бары тик рецепт аша гына кайта. Менә шундый безнең төр райондашларыбыз инде кулланалар, аны аңлап белеп, кирәк икәнен белеп кулланалар. Әмма дә ләкин инде кызганычка каршы безнең аның инде суммасы да күп түгел булатын зәлешә бит инде. Ансын инде үзегез суммаларда аңлатып китерсез. Менә шушы акчага кызыгып инде менә шушы социаль пакетлардан баш тарталар. Менә ныклабрак төбенә төшеп карасаң инде шуннан да ул санаторий, реабилитациялар өчен дә бара алмый бит инде, ташламалардан куллана алмый. Һәм инде үзенә кыйбатлы дарулар кирәк булганда да ул инде бу ташламалардан файдаланмый, үзенең бик күп акчаларын, чыгымнарын чыгарып, үзенә кирәкле даруларны алырга мәҗбүр була. Шуңа инде тагы бер тапкыр безнең инде мөмкинлекләре шикләнгән гражданнар үзләренең менә шушы авыруларын карап, инде аларга киләчәктә нинди реабилитация, нинди алар дарулардан файдаланырга тиешләр, үлчәп карасыннар иде. Алар инде социаль пакеттан баш тартсалар аларга тышлымы, әгәр дә инде яисә киресеме. Шуңа һәрбер больница буенча һәм инде пенсионный буенча данныйларны без бүген җиткереп китербез. Һәм әйтергә кирәк, менә без инде былтыр һәрбер ВОП врачының шулай ук эшчәнлегенә дә анализ ясаганда керткән идек инде. Аларда учетта торган инвалидларның ничә проценты шушы ташламалардан куллана һәм ничә проценты инде кулламый. Монда әйтергә кирәк, ВОП врачларының да роле зур. Алар инде шуннан да менә диагнозына авыруга карап инде алар шулай ук инде бу төр категория белән алар эшләргә тиешләр. Һәм инде аңлатырга тиешләр. Менә сезнең бит авыругыз авыр, даруларыгыз да бик кыйбат, сезгә инде отышлырак булыр, шушы ташламалардан файдалансагыз дип инде. Менә шулай берничә пример китереп
Men endi boshlab jigarga tirishdim bugungi brifingni. Hozir boshqa